Сәлам малайлар һәм кызлар, минем исемем Айваз Садыров һәм минем сезгә тагын берничә әйтер сүзем бар. Алдагы видео шактый күп комментарийлар җыйды һәм шунысы үзенчәлекле, андагы фикерем күпчелегегезнеке белән туры килде һәм шунлыктан мин тагын бер күренешкә үземнең карашымны белдерергә булдым. Бу юлы кызларның акчага карата мөнәсәбәтләре хакында сөйләшербез. Әлеге видеоны яздырырга мине YouTube'та табылган бер ролик этәрде. Александр Дагаяев исемле блогер үзенең «Деньги решает все» дип аталучы каналында урамда очраган кешеләргә акча өчен төрле сәер гамәлләр эшләргә тәкъдим итә. Привет. Стой, минуточку. У меня к тебе странное такое предложение, но оно оплачивается. Менә бу кызны ул 10 000 сумга этсыман бәйдә йөрергә күндерде. Видишь, поводок у меня в руке, на четвереньках здесь делаешь. Нет, парень. 5000 рублей. Нет. Давай, 10 000. Готово? Акча дип мондый түбәнлеккә төшүне ничек атап булыр иде икән? Әле бу очрак мондый экспериментларның иң куркынычы түгел. Икенче берәүләрне ул менә нигә күндерде. Оголяешь грудь и высовываешься в люк. Акча өчен машина люгыннан чыгып күкрәкләрне күрсәтү. Һәм роликның соңгы минутына кадәр мин кызлар баш тартыр дигән идем. Тик Вот твои деньги. бу гамәлле комментарийларга минем чыдамлылык җитми, гафу итегез. Әле моннан да куркынычрак төрләре бар бу роликларның. Мин аларны монда күрсәтә алмыйм һәм күрсәтәсем дә килми. Сезнең игътибар иткәнегез бармы? Акча өчен кызлар хәзер күп нәрсәгә әзер. Алдан ук әйтеп куям, миңа убырылып ташланмагыз. Мин барлык кызлар да андый дип әйтмим. Тик андыйлар саны арта һәм бу факт. Таш кызлар бакчасына гына төшмәсен, андый егетләр дә юк түгел. Тик бу хакта аерым бер тәфсилләп сөйләрмен. Минем бер танышым шундый эксперимент ясап караган иде. Бер көнне кызлар белән танышырга ул әтисенең чипрыксында чыга. Икенче көнне үзенең BMW-сында. Һәм аңлагансыздыр инде, беренче көнне әтисенең машинасына берәү дә утырмаган, менә икенче көнне өр-яңа BMW автомобиленә утырырга теләүчеләр, аның белән танышырга теләүчеләр дистәдән арткан. Кызлар беренче чиратта егетнең статусына, кесә калынлыгына һәм автомобиленә карап бәя бирәләр. Һәм бу бик тә кызганыч. Кемдер бу табигать законы дияр. Борынгыдан хатын-кызлар иратларының үзләрен һәм туачак балаларын якларлыгын, сакларлыгын, мамонтны үтереп өйгә ризык алып кайта алганын сайлаган. Хәзер исә гаилә туклыгы гаранты ул физик көч түгел, материал байлык булганга ул шундыйны сайлый диярсез. Тик онытмагыз. Иратта потенциал дигән әйбер бар. Һәм хәзерге кесәсендә булган акчага караганда ул мөһимрәктер дә бәлки. Бүгенге студентның кесәсендә 3 тиен акча булмаска мөмкин, тик аның потенциалы булса, көттә тор, ул иртәгә миллионер булачак. Аннан хәзерге бай егетнең акчасы каян килгәнлеген кем тикшереп караган? Әтисе акчасы булуы да бик ихтимал. Көннәрдән бер көнне әтисе үз көчен югалтса, әлеге егет тә бер тиенсез калырга мөмкин. Бәлки әлеге байлык гомумән криминал юл белән килгәндер. Без яшәгән чор кулланучылар чоры. Барысына да хәзер һәм тиз кирәк. Туктаусыз товар җитештерү, аларны халыкка күбрәк сатыр өчен ясалган реклама үзенекен эшли. Яңа iPhone чыкты, миндә булсын. Туфлиларым бар, тик анысы модадан чыгып килә. Яңасы кирәк. Дус кызыма тун бүләк иткәннәр. Миңа да кирәк. Менә шундый уйлау моделе барлыкка килде кулланучыларның миендә. Һәм бу модельне канәгатьләндерер өчен әлбәттә акча кирәк. Акча күп һәм тиз кирәк. Аның өчен күп акчалы егетне табырга кирәк. Егет бу акчаларны бирер өчен бик үк тәртипле булмаган кайбер гамәлләрне эшләргә әзер дә булырга кирәк. Кулланучылык җәмгыятьтә кешелек сыйфатларын кысрыклап чыгарып, беренче урынга материаль сыйфатларны куйды. Әдәплелек һәм сенсны меркантиллек алыштырды. Шунысы куандыра, адекват кызлар бар. Һәм нәкъ тә аларга мөрәҗәгать итәм. Кызлар, менә шундый адекват, нормаль булып калсагыз иде. Бу видео буенча сездән фикерләр көтәм, аста комментарий рәвешендә калдырсагыз иде. Алга таба тагын нинди темага фикерләрне ишетәсегез килә, бу хакта да язып калдырсагыз була. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Пока.